Күрдеңме? Күрдім. Ей, Фәнис, көрдің ме? Ол маған нешік етіп қарады? Көрдім, қарады да кетті. Нәрсе? Өзіңе қара. Бәлки сен хақлыдыр да. Нешік сөйлесірге шының білем. Құйылық жетім бейт. А сен тұт та яз. Мен бейт Пушкин түгел сеңа, хатлар язырға. Фәнис! Yazıp bir elimine bir hat. Мен ме? Şimdi. Senin arkadaşlar bir gaybet çıkabeyt. Білмейм да енді. Yalındırma indi. Biz балалар бақшасынан бірге. Yazıp bir elimine bir hat. Bala Язуын язармын да. Нешік болар бейт? Yarar. Buldu mu? Hazır yazı bitiren. Haydi. Bitti bu kadar. Mә. O yazgansың sen. Ilmында. Бүгін барысы да баскетбол ойнарға кеткеш, Рейля журнал илтерге барғанда, артынан ересің де аңлатасың. Нәрсе аңлатам енді тағын. Мен оның ұшағы турында айтерсің. Мен өзім ұялам бейт, әсіңе бір неді тұрмай ол. Алай дұрыс болмас ол. Сен менің қатынығына тапшыр да, шуның білән шул. Мен де шәп егет екенімді айтсаң да бола. Ярай алайса, тырышып қарайым. Рәхмет малай, яқшылығыңны ұнытмам. Бар енді бар, көпті тезірет. Мен баскетбол ойнарға кеттім. Рейля, тоқта! Неге баскетбол ойнарға бармадың сен? Рейля, менің сенің білән сөйләшәсе бар иде. Ник, сөйләш. Менә бу хат, минем бір дус малай язды аны сиңа, үзенең хисләре турында. Неге өзі бермәдісің? Сені яушы етіп жіберді. Үзі ялам ди, миңа берергә кушты. Аңлашылды алайса. Син нигә көләсең? Көлкә әйбер язганмы әллә? Сенің достың біздің болашақ турында бигрәк қызығы хәлләрне хәтерле икән. Шундый инде ул. Ой, мин бу борчак буткасы турында бөтенләй онытканмын бит. Тәрбияче шуны ашап бетерми дип, өстәл янына җибәрми дип борышкан иде. Каян тасың инде аны? Сиңа булышам дип, җинем сөймәгән бутканы мин ашап бетергән идем бит. Әйе, син гел миңа ярдәм итә идең. Син бит нәзберек булдың бит. Алып китәрсең кебек идең. Сакларга туры килде инде. Син дә миңа ошыйсың бит, Фәнис. Мин? Син балалар бакчасыннан әле. Мин сине үземә борылып карарсың дип, башыма да китерми идем. Син нәрсә инде? Ник алай дисең? Белмим. Сезнең гаиләгез шундый. Сез байлар. Аннары синең әтиең фермер. Мин аннан куркам. Сөйләмә инде юкны. Ә менә әти сине гел мактый. Тырыш егет, кулынан килмәгән эше юк ди. Әллә нәрсә түгел лә инде. Тукта әле. Ә мин хат язган дустыма ни дип әйтим соң? Синең дустыңа нәрсә әйтеремне белмим. Ә менә хатны чынлап та язган кешегә шулай дияр идем.
Min de eti de seni özübüzde görürge süyünür bizginem. Чынлапмы? Elbette. Мен сені шундай яратам. Бар дүнияға қышқырып айтудан өзімді күшке атаям. Жүрегімде гүл шешексің, тереземде үміт оты сен, төбедегі тамшы бозы сен. Тамшы бозы турында ансы артық инде. Олайса сен... Қараңғы білмәдігі қияш шәулесі сен десем, яқшырақ болар. Яқшы метафора, ұтып оларға керек болар. Сен қараңғы бөлмедегі... Менә шулай бәтірек. Аңа һичшиксез ашарға тиеш. Сен шыннан да шулай ойлайсың ба? Әлбәттә, синең бу мәхәббәт сүзләренә ул салкын кала алмас. Йөрәге һичшиксез сизәр. Бәлки хәзер аның янына барырга керектер. Тукта. Карыйм әле. Былай бик шәп күренәсең. Нәкъ аңа ашаган кебек. Тик Нәрсә тик? хәзер. Чәчәкләр, алар бик мәҗбүри мисың? Мә, тып. Эх, бу егетләр, яратам сүзләре өчен күңелдә чәчәксез яңгырамый шул. Әгәр син шулай уйлыйсың, ярар. Хәзер барырга ярыймысың? Хәзер ярый. Рәхмәт сиңа Айсылу, ярдәм өчен. Син булмасаң, хәтта белмәм инде. Тукта. Ни булды? Миңа синең йөрешең бик ошап бетми. Нәрсә килешмәми? Салмаграк һәм йомшак барырга кирәк. Менә шулай. Хәзер син. Ничек? Менә болай да яхшырак. Миңа ошый. Һич уйламаган идем. Мәхәббәтне аңлату шундый авыр эш. Барысын да алдан уйлап бетерергә кирәк. Шулай инде җаваплы эшкә җаваплы караш булырга тиеш. Хәзер барсам ярыймы? Ярый, бар. Мин сине биредә көтәрмен. Синең өчен уңыш теләп торырмын. Айсылу, рәхмәт сиңа. Син бик яхшы булсың. Мин дус. Тереземдә өмет уты син, йөрәгемдә гөл чәчәк син. Караңгы бүлмәдәге кояш шәүләсе син. Мин сине бик тә яратам. Менә хәзер мин сиңа ышанам, Фәрит. Искиткеч образ, текст һәм бу чәчәкләр, буларның барысы да камил. Димәк, сез мине уласыз? Әйе, Фәрит, бу вазифаны иң яхшы итеп үтәүче син булдың. Әлеге рольгә синең җаваплы карашың сизелеп тора. Һәм чыгарылыр спектаклендәге төп роль әлбәттә синеке булыр. Ура! Лейса Маратовна, сез баш кыз роленә берәр кызны алдыгызмы әле? Юк әле. Синең берәр танышың бармы әллә? Әйе, бар. Ул Сабир Айсылу. Ул бик җаваплы кыз. Һәрбер эшкә җаваплы карый. Тагын мин аның белән репетицияләр эшләргә бик тә ошады.
Cemaat, bizge yana malay geldi. Koyan bildin. Okutuşular bilmesine jurnal ilken idim. Şunda işittim. Kelsen indi. Tanışırбыз. Sen nerseydi? Yıl ortasında nik mektepten kuğanardı bilesin sonunu. Ник? Tik, ya ikili kapşığıydı ol, ya huligan. Ейкісі де бірге. Kile. Kamil, ut, eydi. Otururuz, ben hazır kilem. Менің орынға отырдың. Veya giderken Yararlıdır indi. Eyttim bitmeyin sana. Elvira, bizning сөйлешіні unutmadın mı? Kamil, Narsa? yarın ne seni bir minutka. Yarın. Kamil, ya nişik, mektep ışıyma? Yarın indi. Yerleşiksin hele. Kamil, sen bana yardım ete alırdın mı eken? Yerden, min mi? Aya sen, bulay gına tuğul. Min aybet okuyum. Kerek bulsa, al gibradan kola. Bütün hizmetlerini küşürge berip tura alam. İndi yerden gereksin sana. Bizning klasta Marat Bulakov var. Şundan. Benim familiyam Matur tuğul. Şundan küle, doktora tilese nese yazıp yeri. Çitmese öyüşün küşürge mecbur ite. Umiyetler de polisin mi? Hiçşiksiz. Senin reputasyam git. Yarar, ulap kararım. Сөйлештің мısın? Söyleştim. Nerse dedi indi? Bulap kararım dedi. Elvira, qarаны. Өзіңе нашар болмасын. Көрдің мі сен теге айбірін? Құрал болып шықса таптырамам. Тілесе нәрсе улап шығармайынды. Камил нашармалыға ышымаған. Ықшамаған. Нормаль кішіні ел ортасында мектептен қомайлар. Қара. Elvira, üçün күшертмесең де бола. Сенен башқа да кішті болар. Ай. Бұл теге яңа малай ішіміне. Кім болсын инді дағын. Міне ышанмайының. Точно бандит бұл.
Матур көй. Үземә дә ошый. Камил, ни рәхмәт, яме? Булаков бәйләнми диде. Фингалы малай бөтен мәктәпне яктырды. Мине була яклаган кеше юк иде әле. Дөресен генә әйткәндә, үзеннән зур шулай килеп чыкты ул. Ничек? Син ул Марат. Шуннан ни? Шуннан шул, Эльвираны котыртыран тукта, ул кияүгә чыгарда фамилиясын үзгәртер. Сиңа кушамат ябышса, гомерлеккә булыр. Нәрсә, куркытмакчы буласыңмы ни? Юк, кисәтәм генә. Үләгне үләткә әйләндерү бик җиңел, уйлап кара әле. Барыбер рәхмәт. Миннән контроль эшләрдә ярдәм. Рәхмәт, минем укуна шарт түгел изе. Алгебрадан да әйбәт. Тукта әле. Алайса, ник мәктәптә кудылар соң сине ел уртасында? Монда шулай дип сөйләделәр бит. Юклай инде, без ник теге йортка күчендек. Элекке мәктәпкә йөрергә ерак шул гына. Нәрсә сөйләделәр син минем хакта? Әйдә, мин аларның дөрес түгелен әйтим. Алар ялган дип. Кирәкми, теләгән кеше белер. Булаков шикелләр өчен мондай репутация булу бик әйбәттер ул. Нәрсә, сеңелем? Абыйны каршы ал әйдә. Нәрсә, почтадан тагын берәр юк барый бер алып кайттыңмы? Менә карарбыз әле, ничек син ул юк бар әйбер артыннан. Бер генә минутка гына биреп тор әле, дип сорап артымнан йөгереп йөрерсең. Уйламам да, уемда да юк. Күрдеңме? Bir gene minut kabulsa da birip dur әле. Балакайларым, мин монда бераз җыештырып алырмын дигән идем. Миңа бәлки ярдәм итәрсез? Дәванием, безнең монда бераз эшебез бар иде. Соңрак кушылырбыз. Ярыймы? Ярый, әй. Нинди эшегез бар иде соң? Посылка. Бир әле. Посылка килгән иде дә. Тикшереп аларга брак булса, кире җибәрергә кирәк булыр. Китереп бир иде. Ярый, ярый. Яхшы алайса. Мин сезне көтәм. Саран. Алай дисәң, мин аны сиңа бөтенләй күрсәтмим дә. Шаярамин, мә, тот. Булман, әйдә мин безне үзем фотола төшерәм, ә син ирен. Хәзер Уман сеңлем белән бер фото. Шия дип әйт.
шәп. Кара әле, мин 1 минут кына кухня барып килим әле. Hey! Сиңа кем рөхсәт биргән? Әйдә булай фотога төшәбез. Мин бутербродны бер яктан, син икенче яктан төшлә. Әләрсә син монда буйрык биреп торасың. Генерал-майор имеш. Җитәр сиңа, үпкәләмә инде. Күбрәк лайклар алырга телисеңме? Юк, теләмим. Дәванигә барып булышын. Аңа минем ярдәмем кирәкрәк. Ничек? Буламысын үпкәләү бикәм? Урындыкны алсаң ни була? Ойламаган идем шул. Уйламаган иде ул. Губкамны бир әле. Шәп уйлап таптың син. Демешек, әйберегез түзек, эшкә яраклы булып чыктымы? Яраклы. Һәм дә ничек тагы?